Müсим орта мәктәбе лицей гимназия базасында оештырылган көзгү мәктәп яны лагерьларына барлыгы 120 бала йөри. Балаларның ялын күңелле һәм файдалы итеп үткәрү өчен лагерь тәрбиячеләре төрле чаралар үткәрә. Без килгәндә Müсим орта мәктәбендә укучылар иртәнге аш ашыйлар иде. Һәр елдагыча мәктәбебездә көзге каникул чорында лагерьлар оештырыла. Балалар инде бик теләп, яратып йөриләр. Yıldan yıl балалар саны артып тора. Балаларыбызның көне иртәнге зарядка белән башланып китә. Аннары инде безнең иртәнге аш. Июль калейдоскопы исемле викториналар, төрле мастер-класслар уздырудан тыш укучылар әкият персонажлары өчен костюмнарда тегәргә ярдәм итә. Укучыларның берничәсе рәсем ясау, кайберләре шахмат уены белән мәшгуль иде. Биредә һәркемгә вакытларын күңелле итеп үткәрү өчен барлык мөмкинлекләр дә тудырылуын күреп кайттык. Балалар инде 8-дән 2-гә хәтлек монда була. Авылдан килүчеләр дә бар. Шуңа инде без төрле чаралар белән аларны кызыксындырырга тырышабыз. Шуңа балалар саны арта. Укучылар өчен сәламәтләндерү, спорт, иҗади юнәлештә һәм башка кызыклы чаралар Müсимнең матур һәм истәлекле урыннарына экскурсиялар оештырыла. Акыллы каникуллар проекты да гамәлдә. Балалар ял итү белән бергә алдагы уку чирегенә дә әзерләнә. Лилия Шәймиева, Динар Нуртдинов, Müсим телевидениесе.